Менә зур вакыйга бүген җыйналдык Субаш авылында. Без үзара салымга, шулай ук федераль программа нигезендә шушы җыйнак, матур һәйкәлне ачарга дип проект безгә калса бик матур килеп чыкты. Бүген дөрестән дә бәйрәм. Әле Аллага шөкер дип әйтергә кирәк, бар тере безнең сугыш ветераннары. Аларның кадерен белик, бергә-бергә шушы бәйрәмнәрне бәйрәм итик. Исәнлек, саулык барыгызга да, тынычлык, шатлык, гел шундый яхшы хәбәрләр белән генә очрашырга язсын шундый. Солдатлар кайта, сугыштан дала буйлап өйләрен. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом трава. Это праздник с сединою на висках.